Şair bit ol әйтәсе килгән сүзен әйтә алган кеше. Менә теге рәҗдәләр инде үпкәлисең, утырып шигырь язасың да рәхәт булып китә. Менә шул вакытта мин Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә кулыма каләм биргән әле, азмы күпме шушы сәләтне биргән дип сөенәм. Үземнең әйтәсе килгән сүзләрне, хисләрне шушылай чыгара алганга. Поэзия ул инде шигърият, ул үзүк бигәй бер шул әйтәсе килгән сүзнең теге иң асылларын гына сайлап әйтү һәм юк, син инде кулыңа каләм тоткансың икән, хатын кыз буларак та, име? Син шушы ират башкарырга тиеш, эшне дә башкарырга тиешсең дип саныйм мин. Һәм бу гомеремдә дә стәл артына утырып язганым булмады, дөресен генә әйтим. Чөнки мин бит романнар язмадым, повестлар да язмадым. Балалар өчен шигырьләрне мин менә бер кызык ни бар. Минем әни сүзе дигән шигырь бар бит инде теге нигә колаклы кыймакларга кергән. Менә ул шигырьне мин балалар бәләкәй, алар бит инде 4-5, һәм алар кем нәрсә эшли инде? Эштән кайтып кердем мин, кем нәрсә эшли? Шушы вакытта диванга сузылып яттым да мин шигырь яздым. Һәм күп шигырьләр шушылай язылдылар да минем. Анда бер нәрсәгә дә игътибар ителми. Менә туган инде ул, теге туып ята һәм шул гына ул төшкән. Менә аның ишектә инде ак кәгазьгә төшерергә генә кирәк. Шушындай моментлар бар. Мин теге, ой, миңа тынычлык кирәк, ой, миңа ни, менә хәзер туктагыз, андый бер юк. Кайбер шигырьләрне балалар белән дә бергәләп, инде алар беренче укучылары булдылар. Ул шигырьләрнең мин аларны яза идем, укый идем. Менә шулай дип. Анда бит Сәйдәш, анда Яткәр, анда Азиз, Әдилә, алар бөтенесе шушы шигырьләрдә. Башлангыч чорда да шулай иде. Мин теге кат-кат эшләп, шуңа күрә стәлемдә юктым бит инде. Кат-кат эшләп, алай эшләргә минем вакытым да булмас иде. Юк, мин экспромтом менә шул фикер, ул инде ниндидер бер образлы фикер була һәм шул бара. Дип теге кызыл җеп булып. Аның өчен менә күңел җылыңны, бары шушы хисләреңне инде каләм менә шул кул җылың аша без бит нирәнгән инде хәрефләрне шулай инҗедәй тезәргә име шулай итеп. Компьютерны салкын була. Мин аны язма язарга да көчкә ярәштем. Баштарак онтадыр име әйтер сүземне дә теге яза сәйбремне. Хәзер инде алай түгел, хәзер күзнемдә язабыз, ирәндек, Аллаһка шөкер. Шулай да мин рәсемнәрнең дә компьютерлы булуын китапларыма бик теләмим. Чөнки аларда менә шул әлегедә баягы җан җитми инде. Барыбер ул бит инде машина. Бүгенге көндә минем 19 китабым бар име һәм ул менә быел Татарстан китап нәшриятының планына кертеләр. Рәхмәт, Дельфинга хат дигән китабымны. Ул инде бик кичкенәләр өчен булачак, Алла бирсә, хәзер аларның шундый кичкенәдән өйрәнергә кирәк. Чынлап та бик дөрес эшләгәннәр. Рәссамы Фәридә Харасова була. Без инде сөйләштек, килештек аларны. Һәм менә ул китапка 2 һәм 5 яшьлек балалар өчен булачак ул китап. Яратсыннар иде инде ул балалар. Һәм мин аны оныкларга дигән менә шушындый теге ни салдым инде үземчә. Шушындый ният. Әле кичә генә Рифат Сәлах белән яңа шкафка барып кайттык име, ул бит инде яшьләр белән яшьләр дип атала инде хәзер ул чырлар. Аның 3 баласы бар. Мин инде аны киләчәктә шәп балалар шагыйре булыр дигән үмитем бар аңа. Линарга шулай ук. Ул егетләрне инде теге алар мине җитәкләп йөриләр, мин аларны җитәкләп йөрим. Шулай без алар белән бик дус яшибез. Менә шул. Теге безнең халыкта каләм тоткан хур булмас ди. Менә шул каләм тоткан хур булмасны исбатлар өчен инде име хур булмас өчен белемең дә булырга тиеш. Теге дөньяга караган күзләрең дә зур итеп ачылган булырга тиеш. Һәм иң мөһиме син битараф булмаска тиеш. Бүтән булган инде кичәләргә язучылар белән очрашырга, хәтта шәхсән хат язарга да куркмаска кирәк. Язып ниндидер үзеңнең әсәрләреңне җибәреп инде беренче караламаларны шуларны җибәреп аларга игътибар иттереп менә шушылай диеп эшләргә була. Мин гомер буе шул балалар дөньясында калган кеше бит инде. 1986 елда Сабантуйга килгән идем. 2000
15-16 yıldan gına anlar şahri Kazan'da işley başladım. Bir 40 yılga yakın deyerlik 30 yıllık ömür şuşunda öttü menim. Men şiiriyette ustazım deyip Şevkat abimden deyip. Men anın şiirlerin bala şakta sahnadan silep üstüm. Hazırda Kaynar Kıymaklar degen şiirini bağlarga silep göreyim men anın ismi. Ödem ruhunu şatlandırayım deyip men şulay silep göreyim. Birinci kitap Antenalı Berengi. Onda benim birinci şiirler kirgen indi. O vakitte hem o kitap Elbette yıl kitabı degen ne var idi? Konkurs var idi indi. Kitapxana ötkärä. Şuşunda Bağlar kitabı nominatsiyasında 2 orun aldı. Kim ol kız? Qaydan ol? Alanın ilk kişkezlep tapkanlar idi. Diplomum berige de meni şuşulay dediler indi. Çünkü bilgili tugul idim. Anlarsın, mene şul Antenalı Berenginin oyağı jingil buldu. Şiirleşe, kulatlı kıymaklar, hem başkalar. Indi sulu kitap mene o temli sözler. Tuğan tilini öğretirge, tuğan tilini yoratırga öğretirgen kitap ol benim. Maksus şuşulay işlenilgen. Hem audio kitap bu da var. O silideli. Benim oğlum Seydaş'ın tavuşu bilen. Oppak bilen Şopşak degen kitap, o meşilerge bağışlangan köbüsü ime. Bu mağa kadar oppak degeni var idi. Onu uramdan alıp kirgenler idi. Bağlar indi. Bağlar üstürgen de bir yuk deyip eytip bulmay. Eğer sinalarga mine şul alıp kirgen bisilerin yuk indi bar kiri çıgarıp ad desen ime. Alar, sen anışık uşanasın indi, sen indi sen şefkatsiz mi deyip mine şulay korayacaklar. Şuna göre bizde Side buldu, tuti kışlar da buldu, köp buldu indanlı canvarları. Yok, taşbakalar neler bulmadı. Bizde mine şulay azırak anlarakları buldu. Şiir yazış hatırlayanları. O bir korağında eyteler indi. Jurnalistik hem yazışı, edebiyat. O iki bir deyip. Emin oynayım o bir kışının 2 kanatı deyip. 2 kanatlı bulgaç ışarga jaylı. Çünkü şu icad, mesela şuluk eserlerimde indi, men yazmalarımda özümün obrazlarında kullandım, til içinde indi ol bari bir jaylarak. Onları mene tanışlar, sen dünyanı kübrek bilesin bitinde, ufukların kengeye, mene ol dik rahat. Men maqtanı deyip şuklamasınlar, lakin indi men eğer de tağım bir şulay yazmış bulup, tırmış bulup, ömür birseler, men nek şuşuluk saylar idim, men ukurip yaşayan kişi tugulmun. İň şatlıklı günüm bugün, şeşak atkan yaran gilim, sular sepken idim jırlap, Tukayның men tuğan tilin. Göresin menim bu gilim, jırımны pik taşatkan, ondan şul mıň tılsımından kür kış güne şeşak atkan. Yazılar jetkeşte gilime, jırlarmın tuğan tilimde, ondan heykelge eltirmin Tukayның tuğan gününde. Şuşu şiir benim Bolaşak jiri konkursunda biz jüngüşü jir arasına kirdi, onun indi kliplari da var. Şuşunday şaktay oňuşly bolup çykdy. Jırlarym bek köp tügül, lakin alar bar bağlar jırlylar. Gaýbir bağlar bakşalarında özleri notaga salyp da jırlylar şuşulay edip. Eger şol kugulinde Tukay etmişli şiir utu bolsa, ol sağ bolsa ime, gözleri zor itip açılıp dünyaga karasa, özü bir taraf bolmasa, indi buladır da şekilli. Men gılabi aytabit her bir kişinin jırlarga öğretip buladı. Lakin öğretip kine bulmay. O indi tabigat bergen köp müdür salat, o salatni talantga aýlandyruu ansy indi anyň her kimniň özüniň işi. Mine eli bu yıl gına prezidentning rahmet haty bilen böleklendim. Hem men anyň bilesinmi nersesini şakkatdym, imzasyna. Anyň imzasy jilkenge şagan eken. Oturda şiir de yazgan edim, lakin yanımda yok kızgaныч. O bizning respublikany kileşek kalıp bara ak jilkenge şagan. Ak jilken Rüstem Yahin Mustafanyň mansuzlarına yazılgan jür, menim iňe atkan jürüm. Bugünkü yazıçılarga nerse jetmi senin özüňde bar, nyklap aýta başlasaň senin özüňde barmysyň diýip aýtulary bar bit indi ol bizde halyk tilgasta. Meňe kalsa halyk şanlygy jetmi. Mine yaza başlaýlar da indi. Ol halyk janyna awazdaş bolarga tiýiş.
Халык әйтәсе килгән сүздә булырга тиеш. Журналистикада да шулай, инде әдәбиятта да шулай. Мин шулай дип саныйм үземне. Һәм үзем инде менә алар белән бер авыздан сөйләргә тырышам. Шунлап та шушындый ихласлык кирәк. Аннары теге син җөмләңнең башын язып, азагын язганда инде аның башы онытылырлык булса, ул менә халыкчан дигәндә теге ниндидер зур образлар тудырам диеп, шаккатырам диеп, менә шигърияттә бар хәзер ул андый әйбер, инде шушындый аны бит эштән арып кайткан теге сыер савучы укырга тип, аңларга тиеш. Академик шигырьләр. Ул миңа калса теге бик ул бәлки поэзия, шундый бик поэзиядыр инде, бәлки бездә аңлап бетермәгән әйбердер анысы, ләкин ул халыкчан түгел. Менә мин шунысына инде теге эчем поша. Халыкчан, халыкка якынрак килергә кирәк. Аның белән бер сулышта суларга.